Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Иң яхшы җырлардан һәм җырчылардан торган музыкаль каймак хит парадын башлыйбыз. Аның алып баручысы мин Зөлфәт Зиннуров булырмын. Бүгенге чыгарылышта җырчыларның яңалыклары белән уртаклашырбыз. Кемгә кияүгә чыгарга тәкъдим ясаганнар, ә кем зур сәфәргә җыена. Булар барысы да алдагы минутларда. Музыкаль каймак хит парадын яхшы яңалык белән башлап җибәрәбез. Ягъни яңа катнашучыны каршы алабыз. Бу атна премьерасын бергәләп карыйк әле. Yıllar alga bara, yıllar tınnan yollar kala. Şapkan bulabız gümürge, şapkan bulabız gümürge, vakit артыннан житерге. Tukta vakit tukta, bir gene minutка, bir gene sekundка. Tukta, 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 tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Birişemiyimiz hiç de anlatma, anlatma. Ey kuvabız dünyanı, kuvabız biz turmuşunu. Atlıyız yürüyemiz biz, atlıyız yürüyemiz biz. Tutam deyip bilebiz. Tukta vakit tukta, bir gene minutka, bir gene sekundka. Tukta, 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 tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Bir işimiz hiç de anlatma, anlatma. Бүгін һәм иртәгә бар уйларыны шын итәргә. Иңне иңгә куеп бергә, иңне иңгә куеп бергә, гомер юлларын үтәргә. Tukta вакыт tukta, bir генә минутка, bir генә секундка. Tukta, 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 tukta инде tukta, якабыздан tutma. Birişemiyimiz hiç de anlatma, anlatma. Tukta vakit tukta, bir gene minutka, bir gene sekundka. Tukta, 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 tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Birişemiyimiz hiç de anlatma, anlatma. Бу атнада 9-нчы урын ияләре җырлы гаилә Гүзәл Идрисова һәм Илназ Бах. Аларда да шатлыклы яңалык бар. Гүзәл Идрисова Татарстанның ат казанган артисты исеменә лаек булды. Мин шиксез бәхетле. Гаиләмә, әтиәнимә, дусларыма, тамашачыларыма зур рәхмәт дип шатлыгы белән уртаклашты Гүзәл. Без дә аны котлыйбыз һәм җырларын тыңлыйбыз.
шын болса ғұмырға бір бола, сен менің нақ шындай жан кесек. Сен менің бақытым, бақытлы har күнім, сен керек, сен керек, сен керек. Сен керек har сағат, сен керек har минут, сен керек har вақыт жаныма. Сен керек har мезгіл, сен керек шуны біл, мен сенсіз бір ялғыз жан ғына. Сен керек har сағат, сен керек har минут, сен керек har вақыт жаныма. Сен керек har мезгіл, сен керек шуны біл, мен сенсіз бір ялғыз жан ғына. Сулаған хауадай сен керек мила, мен сенсіз бір ялғыз жан ғына. Сен керек шуны біл, сен керек har мезгіл, мен сенсіз сағышты жырғына. Сен керек har сағат, сен керек har минут, сен керек har вақыт жаныма. Сен керек har мезгіл, сен керек шуны біл, мен сенсіз бір ялғыз жан ғына. Сен керек har сағат, сен керек har минут, сен керек har вақыт жаныма. Сен керек har мезгіл, сен керек шуны біл, мен сенсіз Сен керек har минут, сен керек har сенсіз бір ялғыз жан ғына. Қазан егітлерінің де яңалыкларын әйтеп өтик. Алар әлі генә гастрольдән бик уңышлы йөреп кайтканнар. Тамашачыларга яңа форматта концерт күрсәттек. Матур, популяр һәм танылган җырлардан тыш, безнең концертларыбыз хәзер юморга да бик бай. Кайда без? Шунда бәйрәм ди егетләр. Май айларында авылларына, туган якларына кайтып, җиң сызганып әти-әниләренә ярдәм итәргә кайтырга җыеналар. Кабак урнына карбыз чәчеп карарга булганнар. Нәрсә килеп чыгар дип шаяра алар. Казан егетләре төркеме бу атнада 8нче урынга күтәрелде. Аларның клипларын сезнең игътибарга тәкъдим итәбез. Yazlar bulup yanıma kelşe, ay nuruna görüşü tünlerim. Ümit sünni haman kütem, birden birim süyenler. Yazlar bulup yanlarıma kelşe, ay nuruna görüşü tünlerim. Ümit sünni haman kütem, birden birim süyenler. Yağlarına kaldırma, sağışta yandırma. Kayda seni güzelim, küte seni yüreğim. Yağlarına kaldırma, sağışta yandırma. Kayda seni güzelim, küte seni yüreğim. Benim yürek seni küte, kayda iken nazlı yazlarım. Gönül gülüm şaş.
Yatarga kaldırma, sağışta yandırma. Koyda seni güzelim, güde seni yüreğim. Yatarga kaldırma, sağışta yandırma. Koyda seni güzelim, güde seni yüreğim. Yatarga kaldırma, sağışta yandırma. Koyda seni güzelim, güde seni yüreğim. Музыкаль каймак хит парадын Арсланы давам итә. Яз айларын ул эштә үткәрә. Иҗатын да алып бара, яңа җырлар, яңа идеялар әзерли. Җырчының туган көне май айында икән. Аны да ничек билгеләп үтүе турында уйлана башлаган. Бу атнада Арсланы хит парадның 7нче баскычын яулады. Такси дип аталган җырын бергәләп тыңлыйк. Саубуллашып тора алмыйм, бешик хәзер шуны аңлыйм. Солкын карашыңны күрәм, арабызда башка беләм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр. Бу сагышка түзә алмыйм. Salkın kışka yalnız atlıyım. Taksi beni alıp gider, gözlerimde yaşlar gider. Bu soğuşka түзә алмыйм. Salkın kışka yalnız atlıyım. Bizden kozan uranların, basılır dip yaralarım. Tüngü taksi olga şova, yarana ya bizning ora. Taksi meni alıp gider, gözlerimde yaşlar gider. Bu soğuşka түзә алмыйм. Salkın kışka yalnız atlıyım. Sen çağırma beni бүтән, соңгы өмет сүнгән күптән. Саубуллашып тора алмыйм, яңа таңнарыма атлыйм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр. Бу сагышка түзә алмыйм. Салкын кышка ялгыз атлыйм. Такси мине алып китәр, gözlerimde yaşlar gider. Bu soğuşka түзә алмыйм. Salkın kışka yalnız atlıyım. Җырчы Дәүлән үзенең беренче концертына әзерлек эшләре алып бара икән. Көне-төне студияда ятам ди ул. Шул концертта катнашкан җырчыларга яңа җырлар яза һәм сценарий өстендә дә эшлиләр. Иҗат кешесенең иҗатта булуы хәерле булсын. Сүзне Дәүләнгә бирәбез.
Sen yok yanımda, kolga alamda, okuyum hamanda, yazılgan sözler, hat yollarında. Oynayamam su gitara, kıllara, min okuyum hatның yolların. Nişegin oturga seni, nişek, sende oylarım. Oynayamam su gitara, kıllara, min okuyum hatның yolların. Kaytarıp bulmayındı hazır suyularım. Seni kütem kişenirten hislerim benim arta. Anlatmadın niye anlatmadın niye. Ник yoğaldın ник kalmadın yüreğimde tek aldın. Oynayamam su gitara kıllara, min okuyum hatның yolların. Nişegin oturga seni, nişek sende oylarım. Oynayamam su gitara kıllara, min okuyum hatның yolların. Kaytarıp bulmayındı hazır suyularım. Oynayamam su gitara kıllara, min okuyum hatның yolların. Kaytarıp bulmayındı hazır suyularım. Аларның балалары авылда Рамиләнең әниләрендә ял итә икән. Рамил белән Рамилә үзләре бер зур сәфәргә җыена. Тик кайда икәнен әлегә сер итеп саклыйлар. Әйләнеп кайткач әйтербез диләр. Иҗатка килгәндә яңа җыр өстендә эшлиләр. Җәй көне шул җырга клип төшерергә уйлыйлар. Тынгысыз гаиләнең яңалыклары шулайрак. Хәзер җырларын тыңлап үтик. Bürülende jullu yazlar jitkende Almaların üzerişin gözle girek tüterge. Diksin diksin rüyle Dibe dibe yüre Yaşar eşinjile Diksin diksin gire Diksin diksin rüyle Dibe dibe yüre Yaşar eşinjile Diksin diksin gire Başalarla matürünler üsse yemle şeylerine Şevşekleri atsın için sular girek siberge. Diksin diksin rüyle Dibe dibe yüre Yaşar eşinjile Diksin diksin gire Diksin diksin rüyle Dibe dibe yüre Yaşar eşinjile Diksin diksin gire
Ағашлар иртен сайрый қунып талға тирәккә Қыш көңілін аңлар үшін мұңлар керек жүрекке Тиксин, тиксин, лирек Дибә, дибә, йөрәк Яшәр өчен җирәк Тиксин, тиксин, кирәк Тиксин, тиксин, лирек Дибә, дибә, йөрәк Яшәр өчен җирәк Тиксин, тиксин, кирәк Достар, біз сізні 27 май ТМ-ТВ премиясын тапшыру тантанасына шақырабыз. ТМ-ТВ телевизион премиясына 8 ел. Шиклерні білмеуші музыка бәйрәме 2015 елдан башлаған әлігі тантананы бүгін татар музыкасына ғашиқ тамашашы туры трансляция аша жер йөзінің түрлі пішмақларынан күзеті. Яратып күтіп ала. Қызыл кілем, зауқлы номерлар, экстравагант образлар, популяр хитлар яратқан артистлар бірнеше сағатлік мауықтырғыш музыкаль шоуны сіз де өз көзлеріңіз білен көре алашақсыз. Қазанның өзегінде пирамидада шырашырбыз. Қазір хит парадны давам етіп, сөзні Алия Мүбәрәковаға тапшырабыз. Ясыймын адымнар Хыялларым шынға оша Қанатланып мен ұшқынам Хыял юлынан мен барам Мен қорықмайм ялғышлар ясарыға Өз күшіме мен ышанам Мен ясымдыр адымнар Алдакта туры юлар Ясымдыр адымнар, адымнар Мен бүгін бек бәхетлі, әймін бек бәхетлі Алдакта ұмышлар, ұмышлар Ясыймын адымнар Барыр юлым ашық көрәм Яқты утлар һәм алқышлар Барда көтә мине, мен біләм Мен қорықмайм ялғышлар ясарыға Өз күшіме мен ышанам Мен ясымдыр адымнар Алдакта туры юлар Ясымдыр адымнар, адымнар Мен бүгін бек бәхетлі, әймін бек бәхетлі Алдакта ұмышлар, ұмышлар Мен ясымдыр адымнар, алдакта туры юлар Мен ясымдыр адымар, адымнар Мен бүгін бек бәхетлі, әймін бек бәхетлі Алдакта ұмышлар, ұмышлар Қорықмайм ялғышлар ясарға Өз күшіме мен бүгін ышанам Көптен күткен зор хыялым Шынға аша бүгін Йоқ, бір не әйтмәгіз, бір не дәшмәгіз миңа Мен бүгін ясыйм зор адымнар Мен бүгін алға барам Мен бүгін бір неден де қорықмайм Мен өз күшіме бүгін ышанам Aldakta туры юлар Мен ясымдыр адымнар, адымнар Мен бүгін бек бәхетлі, әймін бек бәхетлі Алдакта ұмышлар, ұмышлар
Хәзер тыңлаячак җырга инде 23 ел була икән. Тик ул хәзер яңаша яңгырашта. Лилия Хәмитова һәм Руслан Трапезников башкаруында. Бу клип ВКонтакте социаль челтәрендә миллионнан артык карау җыеп өлгергән. Җырчыларның шәхси яңалыкларына күз салсак, Лилия Хәмитовага Винарис ил-егет күптән түгел кияүгә чыгарга тәкъдим ясаган. Әйе дигәнемә үкенмим. Һәр ясаган адымга анализ ясый торган яшьтә инде мин ди Лилия. Руслан Трапезников исә әнисенең 70 яшьлек юбилеена әзерләнә. Әнисенең өендә ремонт эшләре алып бара икән. Әлеге эксклюзив дуэтны тыңлар мизгелләр дә килеп җитте. Игътибар экранга. Эшләрендә калдың инде бураннарының дулаган төшләрендә. Урады да кычагына, урлады сине буран, аппак буран эшләреннән сине күргәндәй булам. Буран дулый, буран тынмый, бураны шундый көчле, аппак буран эшләреннән килеп чыгарсын төсле. Буран дулый, буран тынмый, бураны шундый көчле, аппак буран эшләреннән килеп чыгарсын төсле. Адашма, зинһар, адашма, бураннар арасында синсез калам, бугай инде бураннар аркасында. Мин адашмам бүтән, сиңа вәгъдә бирәм. Буран булыр идем, килсәдер көчемнән, ышык шуны көтәм, син чыгасың сыма. Буран тынмый, бураны шундый көчле, аппак буран эшләреннән килеп чыгарсын төсле. Буран дулый, буран тынмый, бураны шундый көчле, аппак буран эшләреннән килеп чыгарсын төсле. Буран дулый, буран тынмый, бураны шундый көчле, аппак буран эшләреннән килеп чыгарсын төсле. Киләсе резидент Лилия Гыймаддинова бик актив ябыга башлаган. Апрель ахырына кадәр 8 килограммга кадәр ябыгырга дип максат куйган ул үзенә. Шәхси тренерга язылган, кето диетага утырган. Нәтиҗәсен күрәм, ләкин әле максатыма ирешмәдем ди җырчы. Лилия җәйгә кадәр берәр җыр яздырырга җыена. Әлегә эзләнү процессы бара икән. Бу атнада музыкаль каймак хит парадында Лилия Гыймаддинова 2нче урында. Таңлыйбыз. Таңнар безгә бәхет өләшкәндә, терек шыңа ашар теләкне. Сине генә сөйгән
Иң актуаль яңалыклар, эксклюзив тапшырулар безнең социаль шелтәрләрдә. Язылып кой һәм күзәтеп бар. Ә хәзер музыкаль каймак хит парадының башына әйләнеп кайтабыз. Ягъни барлык катнашучыларны искә алабыз. Тукта вакыт тукта, бер генә минутка, бер генә секундка, тукта. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Ягуларга калдырма, сагышта яндырма, кайда син güzelim, көтә сине йөрәгем. Сине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр. Бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Уйнаймын су гитара кыллары, ә мин укыйм хатның юлларын. Ничек онытырга сине, ничек синдә уйларым. Биксин йөрәк, дибә йөрәк, яшәр өчен йөрәк. Биксин йөрәк, биксин йөрәк, дибә йөрәк, яшәр өчен йөрәк. Биксин йөрәк. Мигәсендер атымнар, алда зур юллар. Мигәсендер атымнар, адымнар. Мин бүген бик бәхетле, мин бик бәхетле. Алда көтә уңышлар. Буран дулый, буран тынмый, бураны шундый көчле. Аппак буран эчләреннән килеп чыгарсын төсле. Шулай гына чынлап кына, шулай гына янда калгана. Сөюдымда яндыргына, яндыргына, яндыргына. Музыкаль каймак хит парадының бу атна лидерларында игълан итәбез. Алар җырлы гаилә, Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Апрель айында Азат бизнеслары буенча регионнарга чыгып китәргә җыена, ә Алсу балалар белән өйдә була икән. Эшләре уңсын дигән теләктә калып, җиңүчеләребезне котлыйбыз һәм клипларын карыйбыз. Өебездән әни кояш, илаһи бер затлы нур. Ялауларың, гөрләүләрең, мәхәббәттән торган җыр. Көтеп алган шатлыгыбыз абыйларына сеңел. Үзеңә тартып торасың, гел синең янда күңел. Әнисенең кызы ул, Әнисенең кызы ул. Уштыки бала, уштыки, Тик бәхетле генә бу. Әтисенең кызы ул. Әнисенең кызы ул. уштыки бала, уштыки. тик бәхетле генә бу. Абанды бу кадерле, тәмле булсын икән. Тансыгыбыз, тәтиебез, ул минем кызым икән. Өебездән әни кояш,
ilahi bir zatlı nur. Yılavların, gürlevlerin, mehabetten tırgan jır. Әбесінің қызы ол, Enisinin kızı ul. Uçtaki bala uçtaki, tek bəxtligine bu. Etisinin kızı ul, enisinin kızı ul. Uçtaki bala uçtaki, tek bəxtligine bu. Etisinin kızı ul. әнесінің қызы ол. Uçtaki balam uçtaki, tek bəxtligine bul. Etisinin kızı ol, enisinin kızı ol. Uçtaki balam uçtaki, tek bəxtligine bul. Uçtaki balam uçtaki, tek bəxtligine bul. Иң шәп һәм эксклюзив яңалыкларны ишеттек. Җырлар тыңладык. Җырчыларны хит парадның баскычларына урнаштырдык. Музыкаль каймак тапшыруын йомгаклар мизгелдә килеп җитте. Сезнең белән мин Зөлфәт Зиннуров булдым. Уңышлар!